Сәлем, хөрмәтле минем яраткан Туган тел телеканалының Средик кенә тапшыруын тамашачыларым. Эфирда тапшыруның авторы һәм алып баручысы мин Роза Хәйруллина. Сезгә янәдән бер матур сыйфатлы репортажымны эшләргә керештем. Бүген без сезнең белән бергәләп. Күпләрегез өчен Илдус Давлянов дип билгеле булган көчле маэстро. Татар башкорт эстрадасының иң текә җырчыларына, иң текә хитларына көйләр язып, аранжировка язган usta, talantlы җырчы егетебез Давлянда кунакта. Бүген ул Уфага үзе генә килмәгән, ул шулай ук безнең эстрадабызның иң популяр артистларын да кунак итеп алып килгән. Илсия Бадретдинова, Илнат Фархуллин һәм үзе Давлян мега мощный тамаша көтә бүген безне һәм сезне. Минем репортажда якынрак килеп карагыз, дусларым, бик кызык һәм кызу булачак. Siz yaratgan сәхнә арты, дусларым, Давлянның үзенең гримеркасын әйдәгез әле, без хәзер сәяхәтне башлыйк. Ничек микән монда хәлләр? Хәерле кичләр, Давлян дип әйтергә куштылар сиңа. Исәнмесез, хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Шундый сорау белән килеп керде Хәйруллин, шундый сүзләр белән Давлян дип әйтергә куштылар сиңа дип. Бу теге шулайрак катыш кына булды. Әмма дә ләкин әйдә шулай килешеп куйга әле интервью башыннан. Син үзеңә Илдус дип дәшкәнне күбрәк яратасың. Әллә инде сиңа Давлян дип кенә әйтсәләр, дәшсәләр сиңа якынрак. Вообще, передача өчен, наверное, Давлян булсын. Булай теге якыннар, теге дуслар арасында инде Илдус. Башкортстанлылар, татарстанлылар кемнәр белми, бу ул Илдус Давлянов. Аның чын исеме Илдус Давлянов, аның фамилиясе һәм инде без аны Давлян дип хәзер сәхнә псевдонимы. Әйе. Дәхләүс дип әйтәләр бу гаиләне татарча. Шулайдыр инде татар телен бит инде белеп бетереп булмый. Ал бик матур, аны чынлап та аны һаман да өйрәнәсе килә инде яңа сүзләргә, күз саласы килә, истә калдырасы килә. Ничек хәлләр, Илдус Давлян? Хәлләр яхшы. Моны Уфага да килеп җиттек. Әле берничә көнлек Казанда булды концертыбыз. Шулай бүген монда үткәрәбез. Алла бирсә, Алла теләсә, сезнең ярдәмегез белән. Алла бирсә, минем күзәтүемнән чыгып әйтә алам, бу синең гомумән иҗат тарихында икенче Уфадагы шундый грандиоз концерт бит. Икенче концерт, но беренчесен инде сольный концерт дип атап булмый, чөнки анда шакырылган җырчылар күбрәк җырлады. Ул инде минем иҗат кичәм булды. Һәм монысы инде минем сольный проект. Монда инде минем шакырылган кунаклардан безнең атказанган артистларыбыз Илсия Бадретдинова һәм Илнат Фархуллин. Алар. Син иң текәләрен сайлап алып килгәнсең бит. Иң текәләре. Иң якыннарым. Шулай. Калганнар якын түгелме сиңа? Син бит шулай гүзәл Уразовга да иҗат итәсең анда. Калган. Бу җырчылар белән мин көн төне элемтәдә һәм инде алар белән күбрәк эшлим. Не в обиду теге калган җырчыларга, но шулай ничектер килеп чыкты. Миңа калса бик тәмле состав. Һәм бу составның нәкъ шундый булуы да синең тулы залларыңа уңай йогынты ясагандыр бит. Ну, әлбәттә, исемнәре бар инде. Шуңа күрә дә бергәләп эшләргә булдык бу проектны. Сәхнә арты гөрли шаулый, дуслар, әзерлек монда сәхнә артында да бара. Беренче мизгелдән хәзер инде концерт башланып китә. Монда шундый рәхәт, монда шундый үзенә күрә матур мөхит тантана итә. Иҗат дөньясы, музыка, залыбызга инде тамашачылар керә башладылар. Кызларыбыз әзерләнә, Давлян әзерләнә, музыкантлар күптәннән әзер. Менә әйдәк залларга да игътибар биреп китик әле. Менә бит алар тизеше басканда. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Исемегез ничек була сезнең? Айнур. Айнур. Сез Давлянның төркемендәге музыкант, гитарда уйнаучы егет дип беләм. Әйе, шулай. Ничек сезгә аның белән эшләве? Бик ответственно. Да. Шулай дип әйтәм. Куркытамы? Курку хисе дип инде түгел дә инде, бу бик ответственный эш. Бик җаваплы. Сез бүтән җырчыларда да эшләгән музыкант, әллә аңарда беренче тапкыр эшли башладыгызмы? Юк, Илдус белән менә беренче тапкыр эшлим. Без сезгә уңышлар телибез. Ничек хәлләр, Роман? Как настрой вообще на сегодняшний концерт? Әйбәт. Роман, вы тоже впервые выступаете у Давляна, да, на концерте? Или вы ранее уже выступали у других артистов? Второй раз в Униксе играли в Казани, а вот сегодня, получается, второе выступление в Уфе у нас. Какое замечание получили после концерта, который прошел в Казани от Давляна? Никакого. Вообще? Да. Может, какие-нибудь теплые слова, поддерживающие, там, молодцы ребята? Да, то, что молодец, то, что хорошо играю, да. Да, это разумеется. Ладно, мы тебе желаем удачи, чтобы и после сегодняшнего концерта, после уфимского концерта ты получил только лишь положительные эмоции. Большое спасибо. Давай. Уңышлар сиңа. Пока. Без киттек. Алга таба тапшыруны дәвам итәбез, дуслар. Әйдә, безне белән бергә, әйдә, кулларны күтәрде, әйдә. Уфа, Яшьләр сарае Давлянның матур концерты башланып китте.
бик ялкынлы, кызу, позитив дулкыннарда дуслар тамашачылар инде алкышлар белән аны каршы алдылар. Уңышлар сиңа, Давлян, яратабыз сине. Birga kızlar, birga Eyde, bizden bilen birga Kullarni ko'targa. Вся вот эта атмосфера очень такая энергичная, все очень прямо душевно. Все подготовлено на высшем уровне, девчонки классно танцуют, костюмы классные, драйв, такая динамика, очень здорово. Esingizga tushunam do'stlar, sertifikat topshiruv bugun Ufada Davlanning motor konsertida ishli Qoraqzinaning obrazlari har vaqt o'zunchalik. Menda turishdi, menda Davlan o'zimcha senga turib kelgan stillarim bilan. Бигрәк стильный роза син. Рәхмәт. Син инде у менә шундый креатив стильле. Безнең белән сәхнәгә чыгырсың хәзер. Ай, бер җырлар менә әле мин бик шул хәтле. Җырларыбыз бергәләп, рәхәтләнеп. Алла бирсә. Миңа калса, минем кебек хыялланучылар күптер ул. Давланга барып бер җыр яздырыйм әле дип. Менә мин белән 1-2 ел элек бик күпләргә син хәтта киредә кагайды, минем вакыт юк, мин эшли алмыйм. Әле ничек синең графигың? Син хәзер әткә салдыңмы инде? Башына да эшли аласыңмы? Әле сайлап кына эшлисеңме? Давлян. Тырышам инде барсына да эшләргә. Берсендә үпкәләтергә тырышмыйм. Ничек тә булса, студия белән сәхнә арасында вакыт табарга тырышам. Студияда да өлгертергә тырышам инде, җырлар иҗат итәргә дә, сәхнәләрдә дә чыгышлар ясарга. Менә шуны әйтәсем килгән, син бит инде хәзер соңгы елларда үзең дә җырлар иҗат итәсең, үзең дә сәхнәләрдә теге җыелма солянка концертлары дибез, еш катнашасың. Аның өчен шулай ук ресурс кирәк, хәл кирәк, вакыт кирәк. Студияда эшләргә вакыт миңа калса әзәядер башкаларга, җырлар язып утырырга. Ну, элекке вакыт белән сагыштырганда инде әзрәк вакыт. Но барыбер да ничектер компромисс табабыз. Әйе. Син үзең дә шушы юлны, иҗат юлына үзең дә сәхнәдә чыгыш ясап дәвам итәсең килде һәм син шушы максатыңа ирешеп барасың, син канәгатьме шушының белән? Ну, әлеге көндә канәгать, Аллага шөкер, дип әйтсәм була. Мондый концертлар оештырырга чынлап та инде бу синең максатларыңның тормышка ашуында дәлили дип әйтәсем килә. Әйе, элегрәк мин сольный концерт турында уйлый да тормаган идем. Но әле инде моны ничектер үземдә үземә ышанмыйм, чөнки әле менә Казанда үтеп китте, әйттем бит инде Уфада, бу инде безнең төп шәһәрләребез. Татарстанда һәм Башкортстанда Уфа белән Казан бит инде ул иң зур шәһәрләрнең берсе бит инде. Шуңа күрә минем өчен бу зур бәхет, чынлап әйткәндә. Уфа һәм Казан тамашасына бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Давлян, менә шушы концертыңны оештырырга син үзең генә көч саласың, әллә синең режиссерларың, булышчыларың, спонсорларың бармы? Спонсорлар юк, кызганычка каршы. Но үзем ничек тә булса тырышам инде, режиссерларсыз, сценаристларсыз бу мондый инде проектларны ясау бик авыр, шуңа күрә аларның ярдәме белән. Вот режиссер, кстати, Марсель Махмутов, безнең Татарстандагы Иң текә режиссер. Иң текә режиссерларның берсе. Шуңа күрә аңа рәхмәт. Бу инде аның икенче минем белән тандем эше. Без инде 2 ел элек Давлян шоу үткәргән идек. Шулай ук Казанда һәм Уфада ул шулай ук режиссировать итте. Җырлар иҗат итүгә киләсе килә. Давлян, менә бит син эстрадага чынлап та безнең иң текә җырчыларга хит җырлар иҗат итүче, аранжировка язучы, ясаучы остазыбыз әйме. Әле менә син нинди яңалыклар өстендә эшлисең? Әле менә син күңелең канәгатьләнү аламы? Менә бу җырчыга шундый җырны эшләдем, шундый көй иҗат иттем. Менә бу эзләнүләр синең тормышыңда бар, менә тагы да яңарак нәрсәләр эзләргә бит. Тагы да ниндидер менә нәрсәдер яңалык кертәсе килә дигән эзләнүләр күңелеңдә ничек синең бүгенге көндә? Эзләнүләр бар инде, һәр вакытта бар. Алар көндә нәрсә турындадыр уйлыйсың, монысын эшләргә кирәк, монысын болай эшләп карарга кирәк, ниндидер яңа сулыш кертәсе килә бит инде эстрадага. Но соңгы елларда без менә мин эшләгән җырчылар белән бик күп яңалыклар керттек дип уйлыйм. Зур өлеш керттек татар эстрадасына. Һәм киләчәктә тагын да кертербез әле, эшләрбез. Ә шул эзләнүләргә ниндидер яңалыклар кертер өчен син нәрсә эшлисең? Син чит ил музыкасы тыңлыйсыңмы, каядыр барасыңмы, ни эшлисең син? Үсештә булыр өчен. Карыйбыз инде һәр вакыт интернетта да һәм инде килгән җырчылар Рәсәй эстрадасының концертларын карыйбыз. Ничек кейнәләр, ничек концертлары үтә, сөйлиләрме, сөйләмиләрме ул концертларда, җырлыйлар гынамы, ничек бәюләре, киемнәре ничек тектерелгәннәр.
барысында карап күзәтеп барырга кирәк. Шул күзәтүдән чыгып кына үзең тагы да Үзең инде экспериментировать итәсең. ансыз булмый. Әлеге мизгелләрдә бик кызу мотор туе чыгышы ясый. Ой, әллә ничә кызлар исемен бергә кулдаштырып бик шәп мотор. Җыркәдә дигән, башкарылыш яшьләрчә. Сездә бер мотор, ничәлекле харизматика белән. Adelina, Рикина, Катерина. Хөрмәтле тамашачылар, Давлянның концерты Уфада шундый кызу итеп бара. Әлбәттә, Татарстанның атказанган артисты Илнат Фархуллин үзе дә килеп җиткән бит. Аның концертына катнашырга Илнат, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Кстати, мин син соңган күптән синең нидә булганым юк. Экраннарда. Синең камерада булганым юк. Татар җырында аралашкан ик матур итеп партаенда бит. Аллаһ Таала кән насыйп итеп күрүчегә. Мин дә менә беренче сине күреп, мин инде сториста күргәнем. Менә шу матур костюмыңны. Сөендем. Бер-ике күбәләк тә өстәп җибәрсәң була әле менә. Юк, чынлап сиңа килешә. Синең образыңа, синең стилеңа, бүтән ичке дөньяңа синең килешә. Нинди генә чәчәкләр тагып чыксаң да Илнат. Асын тамашачы интернетта хәерле кичләр, хәерле көннәр, хәерле иртәләр. Кем кайчан карый бу тапшырыш шулай бит. Давлянның концертында нәкъ ира җырчылар арасында сине сайлап алып, шушы үзенең Казанда уздырылган, әлегесе бүгенге көндә Уфада уздырылган концертына нәкъ сине чакырган. Ни өчен дип уйлыйсың? Мин ансын әйтә алмыйм, но күпләр үпкәләгән дип беләм. Давлянга Шулаймы ди? Артистларның күбесе үпкәләгән. Но ни өчен мине күбрәк соңгы елларда бик күп эшлибез аның белән беренчедән һәм һәр эшләгән җырның нәтиҗәсе бар дип уйлыйм. Тамашачы тарафыннан ничектер җылы кабул итә язылган җырлар. Бу әлбәттә безне бик сөендерә һәм инде шуңа күрә дә белмим нигә сайлагандыр. Бәлкем шуңадыр. Бүгенге көндә әйтәләсеңме саны буенча ничә җыр сезнең Давлян белән бергә иҗат ителгән җимешләрегез ничә бүген синең репертуарыңда? Репертуардагы 85-90% Давлянның аранжировкалары. Ну, я вообще в восторге на этом концерте. Это безумная энергетика. У меня подружка, она нас приглашает все время на концерты. И мы с таким большим удовольствием ходим, потому что это такая классная энергетика. Здесь не надо понимать вообще язык. Это язык мира, это язык искусства, язык энергии вообще. Мы просто в диком восторге. О, Рахмат, а я в восторге от того, какая вы на самом деле отдающая такая прям девушка. Спасибо вам за ваши эмоции. Сездән инде хисләр. Бездә дә мердә дә шундый прям шатланыш, рәхәтләнеп карап утырабыз. Концерт бик ошый. Давлянның концерты шундый кызу бара. Күбәләк җырын башкара. Әлбәттә бу җырны белмәгән безнең тамашачы юктыр. Кушылып җырлар, алкышлар, биләр. Рин егетләр сезгә. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәр бик сирәк. Гөлләр гөлгә сөенеп, кунып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Уяклар. Давлянда аранжировка эшләү хәзерге көндә бәясе күпме? Белмим. Мин үзем Ничек син белмисең инде? Башкаларга мин белмим, но үземнекен сер итеп калам. Бәлкем шулай уктыр дадыр. Ну, арзан түгел. 50 меңнән нәтиҗәсе бар бит, беләсезме сез? Эшләргә була теге шул бәягә 2-3 көнлек җырны, эшләргә була шундый итеп утырып, ул гомерлек булырга мөмкин ул җыр. Яисә тамашач тарафыннан бик яхшы кабул итәргә мөмкин. Шуңа күрә ул үзенең энергетикасын, үзенең талантын бер кайчан да жәлләмәй. Нинди генә артист булса да, һәрбер артистка мин уйлыйм, нормальный артистка более менее яхшы карыйдыр дип. Чөнки Давлянның шулай үз характер бар, ул дөрес характер. Ул ялганны яратмый. Подстав өчен ирләрчә чын мужской характер. Шуңа күрә дә аны кемнәрдер аның янына килергә дә курка, кемнәрдер хөрмәт итә шушы әйбер өчен. Син сизмисеңме сиңа карата көнләшү артистларын әйтеп киттең бүген концертта күпләр буласы килгәндер, әмма ләкин үпкәләүчеләр булды. Гомумән аның синең белән тыгыз элемтәдә ничә еллар дәврында эшләвенә бүтәннәр сиңа юл киртәләр салганы булмадымы сиңа бүтән артистларның Давлянга йөргәнең өчен? Белмим, аның буенча әйтә алмыйм. Бәлкем бардыр, кемнекедер юктыр. Ансы миңа караңгы, мин үз юлым, үз тамашачым
Ужырларым дегенде инде максималь рәвештә тырышам. Кемгә нәрсә җиткерергә, әгәр дә ул минем өстән килеп чыга икән, мин бик шат. Әгәр дә килеп чыкмый икән, мин инде шат түгел. Чөнки бүген көндә без тамашачыдан русча әйтсәк зависим. Әгәр дә тамашачы булмаса, без артистлар бер кем түгел бүген көндә, мен экран карап әйтәм. Без бүген көндә бер кем түгел. Әгәр дә син җырларны нашар икән, тамашачыңлар икән, димәк син кирәкле түгел. Әгәр дә син җырларны тамашачың икән, димәк син кирәк. Шуңа күрә безнең артистның тормышы, безнең гаиләбезнең, безнең балаларыбызның тормышы тамашачыдан безнең завис. Шуңа күрә сезгә зур рәхмәт тамашачылар. Сез безне кабул иткән очракта гына без бик бәхетле һәм яши алабыз бу дөньяда. Дуслар булса шундый булсын, синең кебек яшен, сынганда да сынатмаслык, дуслыкның көчен. Дуслар булса шундый булсын, синең кебек яшен, сынганда да сынатмаслык, дуслыкның көчен. Benim en yakın dostlarımdan birisi менә bu. Kişi olarak da muzikant olarak en yakın dostum. Меня әзрәк өйрәтүчем дә, өндәүчем дә, шуңа менә бик зур рәхмәтлемен. Все, что сейчас я имею, это благодаря ему я могу сказать. Вот. Менә Руслан Мөхәммәдиев та шундый фикерләр җиткерде. Әле син җырчыда түгел бит әле. Җырчылар әйтәләр менә, мин рәхмәтлемен ул иҗат иткән җырларга дип. Мин музыкант буларак әйтәм. Баянист булып та и хәзер аранжировщик. Ана шул Син шәкерте димәк Дәүләннең. да. Серләр ачыладылар. Руслан Мөхәммәдиев та хәзер аранжировка эшли башлаган. Сер итеп кенә. Яра, Руслан, рәхмәт килгәнең өчен. Рәхмәт. Илдус, без сиңа иң мөһиме инде тазалык и ижади уңышлар. Вот это самое главное, чтобы все вперед и вперед. Потому что, как сказать, и самых первых начинаниях мы видели, поддерживали. И, соответственно, когда поднимаешься дальше выше, мы до сих пор все вместе. Шуңа, я считаю, что это самая высшая награда для всех друзей, наверное. Когда все вместе, с самого низа и до самого верху. Дуслар булса шундый булсын, синең кебек яшен, сынганда да сынатмаслык, Илнар Кудусов. Бергә. Дуслар булса шундый булсын, синең кебек яшен, сынганда да сынатмаслык, дуслыкның көчен. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар арасында безнең якташларыбыз популяр дуэт Кудусовлар гаиләсе дә килеп җиткәннәр Дәүләннең концертына. Юлия һәм Илнар Кудусов, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Хөрмәтле дуслар, Менә сез иҗат кешесе буларак инде нинди шундый кайфләр белән, нинди хисләр белән карап утырасыз бүген Дәүләннең концертын? концерт мощный. Менә звугыннан башлап, утына хәтле, тавышына хәтле, прямо все идеально, изюмикасына хәтле эшләнгән. Молодец, Дәүлән. Молодец, вообще Только алга. Уңышлар сиңа, молодец. Дәүләннең шушы артистларыбызга иҗат иткән дәверендә, менә синең тарихыңдаймы, синең иң истә калган, иң кызыклы җыр яздырган мизгелең кайсы артист белән булды ул? Нинди мөхиттә булды ул? Иң кызыклысы булды ул Илсия Бәдретдинова белән. Аның бер хит җыры бар, яхшы кеше туган бүген дигән. Илсия ничектер шылтырата инде. Илдустай biz bir 3 gündən ди klip төшерергә барабыз ди. Син бара аласыңмы? Мен әйтәм бара алам. Как раз минем ул көнем буш. Ярар ди, иртәгә тагда мин җыр яздырырга киләм ди. Мен әйтәм ярар, кичкә килерсең инде тавыш яздырырга. Ну, мен әйтәм җырыңны җибәр, мин тыңлый торам. Ул җыр әле язылмаган ди инде. Ул уже клипларын сөйләшеп куйган, җырын яздырырга минем белән сөйләшә. Ярар, мен әйтәм иртәгә тиклем җырны яза аласыңмы? Мен әйтәм язалам. Ярар инде мен әйтәм текстны җибәр, мин иртәгәлек әзерләп куям. Тексты юк ди, текстны бүген язалар ди. Ренат Галиаскаров бүген язып бирергә тиеш кичкә. Шулай кичтән ул миңа текстны җибәрде, мин иртәгәсенә көен язып, тавышын яздырып, аранжировкасын ясап, без 3 көннән киттек менә клип төшерергә. Шулай менә эшне арттан башлаучы кеше ул. Клипын сөйләшкән башташынан, вот ничектер шулай. Һәм нинди нәтиҗә китереп чыгарды? Ул җыр теге русчалатып әйткәндә пушка булды бит ул. Ул клипы шундый кызыклы булды. Һәрбер туган көндә, һәрбер мәҗлесләрдә яңгырый торган җыр инде ул.
Һәм синең бу җырга шулай ук өлешең кергән. Синең иҗат җимешеңнең иң көчлеләренең берсе дип әйтсәк тә һич ялгыш булмас. Яхшыларын сөйләшеп киттек. Хәзер бит әле теге шак кына авыр мизгелләрендә сораштырып китәс килә. Иң авыр менә язасың, тырышасың, ну килеп чыкмый. Ни уртак тета булмый артист белән, ни ул җырның киләчәген күрмисең син менә. Авыр булды сиңа аның белән җыр яздыру. Бармы андай артистның һәм андай очрагың синең? Ну, андай очраклар бик сирәк минем исемдә. Шуңа күрә теге ничектер әйтә дә алмыйм моны конкретно нинди җырчы, конкретно нинди җыр дип. Ничектер уртак тел тапмасак, без ул җырчы белән эшләмибез. Син үзең менә әйтәләсең аның күзенә карап. Аны да яфаламаска, мине дә яфаламаска, чөнки без теге бер уртак тел тапмыйбыз икән, аны нитеп булмый, эшләп китеп булмый. Бу нормаль күренеш инде. Һәм син менә эшлисе килмәгән кешеңә күзенә карап әйтәләсеңме? Менә брат дип сөйләшәсең, сез әйме. Мин синең белән эшләмим дип. Мин синең белән эшләмим түгел инде, миңа синең белән эшләү авыр дим. И аңа да авыр бит инде. Миңа авыр булгач, менә тик тандем булмаса, эшләү авыр. Менә Илсия белән безнең тандем бит инде. Ул килде, мин уже теге ярты сүздән аңлыйм нәрсә кирәк икән. Шулай булса, менә эшләү җиңел. Сезнең дуслык, сезнең иҗади мөнәсәбәтләр, алар инде безнең социаль челтәрләрдә дә күренеп килә. Сез миңа калса хатын-кыз җырчылар арасында аның белән иң якын иҗатта да булай да дус кебек тоеласыз. Горурланып, зур хәреф белән әйе достым дип әйтә алам. Ул бит теге ниндидер меркантильность өчен генә түгел, ул миңа кирәк булганга, ул мин аңа кирәк булганга күрә генә түгел. Без мәсәлән эштән тышта сөйләшәбез, без серләребезне сөйләшәбез. Әйтәмеш, була шундый моментлар, ул бөтенләй берне дә аңлый торган кеше. Мен әйтеп куям да, Давляныч, мен әйтәм, по-моему, мин әз генә абындым бер җирдә. По-моему, мен әйтәм, я чуть-чуть не права, достым. Да ладно, братан, мы же все люди, дип әйтеп куя ул. Да, расслабься, дип, ты чё, дип. Җиңел булып китә шуннан. Ул максимально человечный, кешелекле. Үзе ул менә сезгә тәшриф бәйле ханым буларак, әйме, үзеннән улырак яшьтәге ханым буларак киңәшләр сорап мөрәҗәгать итәмсең? Без Тормышта. Тормыш буенча да, иҗат буенча да сөйләшәбез. Да, но ул миннән кечерәк булса да бит ират кеше. Ул ират кеше, ул төпле кеше, бәлки минем ниндидер киңәшләргә мохтаҗ да түгелдер. Иҗат буенча да. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Илдус Давляновның әнисе Рәүфилә ханым. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Улыгызның менә шушылай елдан-ел популяр булып, хәзер үзе дә җырчы булып үскәнен күзәтү әни күңелендә нинди хисләр уята? Бу әсә кеше өчен шундый шатлык инде, нык горурланам, менә шул тиклем үк булып китер дип уйламаганым да инде. Шул үзенең тырышлыгы аркасында шундый дәрәҗәгә җитеп бара дип әйтәм инде. Нык горурланам, менә шундый эмоциялар, әллә нәмәләр әйтерем дип сыккан идем, баяла сәхнәгә лә әйтә алмадым даже. Әнинең йөрәгендә булган хисләрне аны без күңел белән тоябыз. Менә әсә булган кешеләр барыһы ла аңлайдыр инде. Артабанда уңыштар теләйм инде. Елдан-ел шулай үсеп, яңынан йырдар язып, шулай ел һайын концертларына йөрергә язсын, исәнлек һаулыклар булып Алла бирһә. Шундый өметтәр менән яшәйбез инде. Калыр мәңге назларың. Илдус, менә иҗат кешесенә кайдадыр көч тупларга кирәк, әйме, кайдадыр энергия тупларга кирәк. Шулай ук иҗат кешесенә хас кайдадыр менә йомылып бер кешене ишетмичә, күрмичә яшәп алып тынлыкта алу кирәк, әйбәт. Мөһим һәм кирәк әйе. Син кайда көч туплыйсың, нинди халәттә син көч туплыйсың? Мин вообще бер үзем калырга яратам. Менә берсе белән дә сөйләшмәскә беренде, особенно беренде җир язырга булса, мин урманнарга китеп, инде елга буенда йөреп, шулай үзем теге көч туплап йөрергә яратам. Теге энергияны берсенә дә бирмичә, үземдә генә туплап. Даже менә концерт алдында да берсе белән дә сөйләшмәскә тырышам, чөнки теге теләсен инде кирәкмәгән информациялар башка керә бит инде һәрбер кешедән, һәр кеше үзенекен сөйли. Мин инде теге алардан ничектер читенрәк торып, Үз-үзеңә йомылып, әйме, көч ясың. Көч җыямая. Бүгенге көндә син нәрсәгә ышанып яшисең? Нәрсә сиңа яшәргә көч бирә? Үз-үзеңә син ышанасыңмы? Аллаһ Тәгаләгә ышанасыңмы? Ниндидер көчләргә ышанасыңмы? Ниндидер көчләргә дип әйтә алмыйм. Үземә ышанам инде.
Мин иртән торып чыгып киткәнмен икән, мин ул эшне эшләгәнмен икән, үзем бит инде. Миннән тора бөтен нәрсә. Теге Аллаһ Тәгаләдән Алла биренде дип ятып булмай. Шуңа күрә үзең тырышып эшләмәсәң, теге русларда әйтмешләй, на Бога надейся, сам не плашай диләр. Менә шулай инде, үзең тырышмасаң бер нәрсә дә булмый бу дөньяда. Ә үзеңне тагы да бәхетлерәк, уңышлырак итеп тоер өчен Илдус Давляновка бүгенге көндә нәрсә җитми? Нәрсә җитми дип әйтә алмыйм. Аллага шөкер, барысы да бар. Иҗатым гөрләп бара, тормышым гөрләп бара. Алга табан менә командамны җыйдым. Шуңа күрә музыкантлар, җырчылар белән иҗат итәбез, көне-төне җырлар язабыз. Аларның программалар эшләре алга барса, минеке дә эшләрем алга бара бит инде. Шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз, безнең җырларны тыңлагыз. Сез булмасагыз, без дә булмыйбыз. Шуңа күрә безнең иҗатыбызны тыңлаучы кешеләр булмый. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Илдус Давляновның бер туган апасы Әлфинә. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Менә мин карап торам да, сезнең тышкы йөз кыяфәтләрегездә Илдус белән шашкан. Сезнең арада ничә яшь гомумән? Сез ничә яшькә олорагыннардан? Безнең арабыз 5 яшь. Мин аннан 5 яшькә олоракмын. Апа итеп, сөеп кенә, яратып кына үстердегез инде, әйме? Төрле чаклар булды инде. Белә кичектан индерәк елайдак зөрә сөйләшеп китәгә. Сезнең өчен менә эне некеш буларак. Ул бик музыкальный булып үтте инде. Ул бәләкәй сагынаны без гомумән икәүләп йырлай инек. Без икәү дә сахнада үттек. 4 яшьтә беренче тапкыр ул йыр бәйгеһендә катнашты. Шуннан кире уның менә иҗат юлы шуннан башланды дип әйтергә кирәк. Ә булай безнең гаиләдә йырламаган кеше юк. Минең әсәем бик матур йырлай. Фортепианола әсәем беренче тапкыр аны уйнарга өйрәтте. Үзе бит инде уңнан шул юл буенча китте. Без мәктәптә укыган сакта семейный ансамбль булып йөренек. Әсәем, мин, костым синтезаторда уйный ине ул вакытта. Авылдар, менә район кимәлендә, хатта республика кимәлендә лә конкурсларда катнашып йырлап йөренек. Нигә сылу кыз, нигә миңа син карамыйсың? Нигә сылу кыз, йөрәгемне син аңламыйсың? Бүгенге көндә горурланасызмы, сокланасызмы? Туганыгызның шундый уңышларына. Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Мин Теләк уянып калмыйм, менә ул китте иҗат юлына. Минем дә бит сәхнәгә чыгып җырлыйсы килә дигән хисләр булмыймы күңелегездә, уянмыймы андыйлар? Дөресен әйткәндә, элек ондай уйларым бар ине. Мин үземдә йырларга бик яратам. Табындарда, ниндидер кунактарда йырларга туры килә. Әмма ләкин менә костымдың нинди тырышлык талап иткән һөнәрен хәзер күреп, мин был әйтик сәхнәгә менүдән бөтенләй баш тарттым. Күрәм, чөнки нинди тырышлык моңа кирәк. Һәр вакытта ла движение дип әйтик инде русча булырга кирәк. Ниндидер яңалык эзләй. Иҗат юлын сайлаган кешегә һәр вакыт физик халәттә дә, рухи халәттә дә гөл менә ачык булырга кирәк әйме? Гөл эштә, хәрәкәттә булырга тиеш. Кеше һәм бик зур тырышлык булырга тиеш кешедә, максатчанлык әйбит. Сез шушыларның барысы да кирәклеген күреп, аңа уңышлар гына теләп, үзегез бу өлкәгә кереп тормаска булдыгыз, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Ул һәр вакытта ла тырыш булды. Бәләкәйдән үк менә үзенә ниндидер максат куеп, һәр вакытта ла шул максатына ирешергә тырышты. Менә дөресен әйткәндә, ул бик мин горурланам костым менән. Бик тырыш ул. Һәр вакытта ла тырыш булды. Үзенең куйган максаттарына һәр вакыт бара белде. Менә шул ягы миңа нык ул безнең өчен мотиватор булып тора. Үрнәк һәм мотиватор. Әлбәттә. Миңа менә кайбердә һорайдар да, һинең өчен менә ниндидер бер кеше бармы? Һин кемнең фанаты? Шуны уйлап торам да менә хәзер. Кустым минең өчен мотиватор безнең өчен. Гомумән. Ул һәр вакытта ла нинди генә хәл булмаһын, һәр вакытта ла ниндидер сыгу юлын табырга тырыша һәм алга, тик алга барырга, ниндидер яңалыктар эзләргә тырыша һәм иҗаты менән шулай үзен байыктырып дип әйтәйек инде. Калган йырсыларга ла бик матур йырдар язып илһамландырып тора. Карама, үземә эзләп сөю, ялгыны сүнгән, ясаган хаталарда. Ялгыны сүнгән. Илдус, бармы синең тормышыңда менә укындым дигән, хата ясадым дигән шундый шакларың, шундый күңел халәтең, ярсыган, елаган, ник булай булды инде дип, нигә булай әйттем, эшләдем дип? Элегрәк
теге яшерәк вакытта, наверное, булгандыр. Әле инде ул теге минем өчен опыт, тәҗрибә. Шуның өчен теге ничектер әле алай үкенеп ятмыйм. Нәрсәдер булган икән, нәрсәдер ошамады икән, ну ул тәҗрибә. Тәҗрибәнең бөтен төрлесе була. Ә син менә уйлап, анализлап кешене юкка гына үпкәләткән шагың булса, мәсәлән инде бит. Үзең беренче барып гафу үтенергә сиңа җиңелме? Ну, әгәр дә мин дөрес эшләмәгән микән, дөрес сүзләр әйтмәгән микән, әлбәттә. Әлбәттә. Үзем барып гафу үтенәм, үземнең дөрес эшләмәгәнемне аңлыйм. Шуңа күрә Һәм тамашачыларга әле халык белмәгән, тамашачы белмәгән, хәтта синең белән эшләгән артистлар да белмәгән 3 фактны әйтеп китәләбезме Илдус синең турда? Ой, 3 факт, белмим. Нәрсәләр әйтим икән. Вообще, иртән уянам без будильника. Менә будильникны сәгать 8-гә куям икән, мин барыбер без 10 10 минуттан 8-дә уянам. Ничәдә ятуыңа карамастан менә мин бит әле үлем сине төннәр буена иҗат итә. Түгел вакытында йокламый да дип. Ул инде проблема минем. Менә 4-тә кайтып ятсам да, 5-тә кайтып ятсам да, минем йокы туйына иртәгәсенә ял икән. Минем йокыны туйгызасы килә, әмма ләкин килеп чыкмый. Барыбер шулай уянам. Менә ул ничектер шулай нәрсә белән бәйле, аңлап Һәм сиңа 3-4 сәгать йокы менә шундый теге позитив рухта яшәргә көндә җитә. Ну, йөрибез инде шулай. Ярый, монысы берсе булды. Илдус Давлянов ничә сәгать йоклауына карамастан 8-дә барыбер да уяна, үзе будильниксыз тагын. Тагын эшкә атлап йөрергә яратам. Җыю йөрү. Бик шулай ук бик кирәк. Машинасыз. Моны атлап ниндидер теге бер Хәрәкәт, әйме? Даже артист әйтә икән, мин соңга калам ярым сәгатькә дип мин чыгып йөреп киләм. Чөнки минем эш урыным теге утыра торган эш бит инде. Шуңа күрә мин шулай җәяү йөрергә яратам. Яхшы, өченчесе Илдус тагын искә төшерсәк, уйласак. Өченчесе иң яраткан ризыгымны әйтәм тегедә. Әйт. Манты. Хөрмәтле җырчылар, артистлар кемнәр Давлянов белән эш эшләргә тели, мантыйгызны пешереп апарыгыз, яме манты белән кисәгез кире какмаса бит. Шуңа күрә минем әни һәрвакыт манты пешереп куя өйдә. Белмим, может миндә берәр казак каннары бар микән? Ә үзең пешерергә яратасың гомумән? Үзем пешерергә гомерне яратам, но вакыт юк сәбәпле инде теге еш кына пешереп булмый. Сингена, минем җаным, тик сингена. Исия Бадретдинова бүген татар башкорт эстрадасында иң топ җырчы буларак Илдус Давляновка, шулай ук иң топ җырчыларга, иң мега хитлар иҗат итүче аранжировка остасы буларак нинди киңәш бирер иде икән? Менә читтән күзәтеп, аның яшәүшен, аның иҗат тормышын. Һәрбер иҗат кешесе кебек Илдус та бик каты ранимый. Хатын-кызга да, ират кешегә дә кагыла. Иҗат кешесе ул бөтен әйберне йөрәк аша үткәрә. Кайбер вакытта бер теге бәләкәй генә әйбер эшендә мин күреп торам янганын, көйгәнен ишке ягыннан. И вот мин анарга киңәш итерим. Алай якын йөрәккә нык алырга ярамый. Озакка җитмәячәк тагда йөрәгем. Әз генә кайбер чакта әз генә җибәрә белергә дә кирәк. Булса янымда яктырак яна утлар, күрергә мин аны көтәм санап минутлар, син җаным дип кабатында шүләрем көтәм тагын. Давлянның концерты бик шәп. Давлянны мин күптән беләм, бергә укыдык, бергә яшәдек, бер общежитиедә, бер бүлмәдә 5 ел буе. Менә шуңа Мәсгудтан, Дуан районнан килеп җиттем менә бүгенне. Bütün planlarını taşlap, bütün işlerini taşlap diyen köyünde Менә Уфа шәһәренә килеп җиттем. Дусымны карага, иптәшемне карага. Шәп концерт. Бөтәгез дә йөрегез шу концертка. Онытмагыз ярырмы, дуслар? Ой, это супер концерт. Я давно на концертах не был, но этот концерт просто вообще самый крутой. Очень такой позитивный, активный вообще артист. Вообще молодец, реально. Просто супер и танцевально, и музыкально. Супер. Давлян, ты супер! Bir adım gına atla, күзеңне йомып алга, бер нәрсәнен дә куркып калма. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар арасында безнең шулай бик хөрмәтле, бик талантлы Урал Марат улы да йөри. Хәерле кичләр сезгә. Здравствуйте, Розочка, здравствуйте. Без бик шатбыз сезне күрергә Давлянның концертында. Димәк, сез аның иҗатына битараф түгел. Нинди мөнәсәбәттә сез, нинди фикерләрен җиткерер идегез бүген Давлянга карата? Очень такие ощущения прекрасные. Я сам люблю какую-то новизну.
чтобы человек приносил что-то такое, значит, свое видение музыкального искусства, песенного искусства. Я считаю, что Ильдус Давлянов, а я знаю много лет, 15 лет, вот, мне кажется, что он как из тех людей, экспериментаторов музыкальным песенным, что, наверное, это его выделяет. Во-первых, он сам творец, сам композитор, сам аранжировщик, да, сейчас уже и сам певец, ему вроде и легче работается, но и с него большая ответственность. И поэтому после концерта, вот я посмотрел на него, эти 15 лет пробежало очень быстро. Он вырос, и мне кажется, что особенно молодым, наверное, будет привлекательно в его творчестве, он показывает, куда может развиваться дальше. Да. Национальная песня. Так ведь, да? Вот. Поэтому желаем ему удачи, здоровья. Он мне как сынок, понимаете? Поэтому мы с ним очень знакомы и общаемся на «ты», друг друга понимаем не то что с полуслова, с полувзгляда, а на музыку смотрим одновременно, в одну сторону. И это поэтому я получил сегодня очень эстетическое удовольствие, с удовольствием. И пожелаю просто ему творческих успехов, здоровья, всего самого хорошего. Хәзер Ильдус Давлянов синнән ишетәсе килә. Менә кешелек дөньясына. Гомумән, артистларга кагылышлы гына булмасын, гомумән менә кешелек дөньясына син бүгенге көндә нинди теләкләр җиткерер идең? Бер-берегезне хөрмәт итегез, ихтирам итегез, ниндидер гадел булыгыз. Төрле яктан да ничектер үпкәләсәгез, аны аңлап, һәрвакыт гафу итенергә омтылыгыз. Ничек кенә булмасын, авыр вакытлар булса да, һәрвакыт исегездә тотыгыз. Нинди болытлы көннәр булса да, һәрвакыт кояш чыга иртәгәсенә. Бирешмәгез, һәрвакыт алга барыгыз. Синең җырыңдагыча шулай бит. Давлян, Ильдус Давлянов булды бүген стереотип кенә тапшыруында. Без янәдән аны котлыйбыз шундый, миңа калса чынлап та бик заманча, бик көчле шундый тамаша бүләк иттең син, барсы да шундый сыйфатлы, барсы да югары дәрәҗәдә булды. Тамашачы канәгать, хисләренә караганда, сүзләренә караганда, һәм сиңа чынлап та алга тагы да илһамланып, Алла бирсә, иҗат итүеңне шулай мәхәббәттә, рәхәттә яшәүеңне теләп калабыз, Ильдус. Зур рәхмәт, Роза, зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Безнең белән бергә булыгыз. Yardan bik yarak iken mehabetle yazlar var bir bizni baxirleyken su üstünde parçilken yardan bik yarak iken mehabetle yazlar var bir bizni baxirleyken keyifler işe Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, Давлянның Уфадагы концерты бик ялкынлы, кызу, шәп һәм искиткеч дәрәҗәле һәм сыйфатлы узды. Тамашачыларның миңа калса бүген һәммәсенең күңелләрендә бары тик матур уйлар кисләр генә тантана иткәндер. Давлян, без синең белән горурланабыз, без синең белән сокланабыз һәм киләчәктә дә сиңа гөрләп, шаулатып, матур итеп иҗат итүеңне теләп калабыз. Илһамың һәрвакыт булып торсын. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт сиңа көчен биреп торсын. Яңа матур иҗат җимешләре иҗат итәргә. Шушы мизгелләрдә мин Роза Хәйруллина сертификат тапшыруның авторы һәм алып баручысы дусларым, сезнең белән түгел бер атнага сау булашам. Күңелләрегездә һәрвакыт яшәргә теләк, дәрт, дарман яшәсен. Сау сәламәт булыгыз.